Кемгә Аллаһы Тәгалә яхшылык теләсә, дин гыйлемен бирер диелгән бер хәдистә. Эчке эшләр министрлыгының Хәтер мәчете имамы Харис хәзрәт Салихов исеме бүгенге вәзгыятьтә ислам диненең фәнгә, әдәбияткә йогынтысын өйрәнүче аксакал буларак билгеле. Язмышы бик үзенчәлекле Харис хәзрәтнең. Иман шартын Чутай авылында балачактан ук әтисе сеңдерсә, урта мәктәпне бары тик 27 яшендә Мәскәүдә тәмамлый. 32 ел тәртип сагында торып, милиция полковниги дәрәҗәсендә лаеклы ялга чыга. Ислам тәгълиматын фәнни ясылыкта өйрәнүгә нәкъ менә шуннан соң керешә, өстәвенә илдәге сәяси вазгыятьтә этәргеч бирә. Харис Салихов 90-нчы елларда яшьләр өчен иман-мөселман оешмасын булдыруда җан атып йөргән кешеләрнең берсе. Татарстан диния нәзарәтендә мөхтәсибәт сәркатибе, соңрак мөфти ярдәмчесе булып эшли. Харис хәзрәт үз сүзен ярып әйтә торганнардан. Дини җыеннарда сүз алмый калганы сирәк. Татарның гамәли исламы ул дин һәм фән бергәлеге. Ул вөҗдан, акылның бердәмлеге. Әгәр дә без сезнең белән бергәлеккә, бердәмлеккә омтылабыз икән, фақат бу шул вакытта гына кайчан дин ва фән бергәлегендә генә булачак. 2013 елда Татарстан мөфтие булырга теләүчеләр исемлегендә Харис хәзрәт Салихов намзәте дә бар иде. Бармы сораулар, әзермен җавапка. Һәр нәрсә буенча. Гади генә хакыйкатьне ачынып минбәрдән аңлатырга тырышкан Харис хәзрәт мөфти Кәнәфи өчен оештырылган сайлауда җиңү яуламады. Дөресен генә әйткәндә, аның кирәге дә юк иде. Минбәрдән җиткергән фикерләрен отставкадагы полковник җыйнысы 6 китап итеп бастырып чыгарып җиңү яулады. Алар барысы да үз укучысын тапты. Дин вә фән, дөнья күләм дини һәм мәдәни этика нигезләрен аңлатуга багышлаган китабы укучыларда аеруча кызыксыну уяткан иде. Харис Салиховның 1998 елда басылып чыккан тагын бер китабы Александр Пушкин Габдулла Тукай иҗатында Коръән вә бүгенге рухи тәрбиянең бер мәсьәләсе дип атала. Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсендә укыганда Харис хәзрәт шагыйрьләрнең Коръәнгә мөнәсәбәте белән кызыксына башлый. Харис хәзрәтне бигрәк тә Тукай динсез, имансыз булган дип шагыйрьне атеистлаштырырга омтылучыларның чәчрәп чыгуы әрнетә. Җыеннарда сүз алганнан соң Харис хәзрәтнең битенә бәреп каршы әйтүчеләр дә очрый. Арадан мин таныган, бу хөрмәт иткән бер абзый чыкты да әйтте. Абзый, син нәрсә сөйлисең? Тукай Пушкин Коръәнне яраткан дип сөйлисең. Сен шуны бел. Пушкин мулла түгел. Тукай хәзрәт түгел. Синең монда сөйләп торырга сөйләгән кәлимәләрең беркемгә дә хаҗәт түгел диде. Харис хәзрәт сүзләрен дәлилләп сөйләргә ярата. Бер генә җөмләсенә Тукайның туктыйк. Дусларым, кардәшләрем, сез муллаларга әйтегез. Бу 2 елны укырлар мине күмгәч каберемә. Әһле тәкфир гаҗәпләнсен күреп актык сүзен. Мә рәсмә, иман белән Коръән тулган садрыма диде. Кем? Тукай. А Пушкин? Мужайся же пророк. Стезя правда добро следуй, люби сирот, и мой Коран, дрожащие твари, проповедуй. Шушы җөмләләрне ишеткәч, газиз туганнарым, ничек инде сез Тукайны һәм Пушкинны атеист, Тукайны социалист, революционер дип атыйсыз? Менә шушылай ялкынланып сөйләүче, дини сәяси вазгыятьтәге һәр үзгәрешкә үз фикерен җиткерә белүче хәзрәткә кул күтәрүчеләр дә табыла. Көчләр тигез булмаганлыктан, әлбәттә, Харис хәзрәт җиңелә. Аны бик каты кыйныйлар. Ә бит җиңелгән бабай үзен кыйнаучылар тыныч тормышта яшәсен өчен дип 1944 елда сугышка китә. Сугышта күрсәткән батырлыклары өчен 2нче дәрәҗә Бөек Ватан сугышы ордены һәм 30дан артык медаль белән бүләкләнгән. Туган авылы Чутайда яшәгән 143 сугыш ветераны арасыннан исән калганнардан ул бер үзе. Харис абыйга хәзер 88 яшь. Колагы бөтенләй ишетми. Әмма Аллага шөкер, 1000 шөкер дип яши ул. Һаман изләнүдә, һаман белем исти. Соңгы арада интервьюлар бик күп бирә башладым әле дип елмаеп Харис абый. Җәмгыятебез шулай корылган шул безнең. Бәйрәм я юбилей уңайыннан сугыш ветераннары искә төшә.
Biz de Haris Hazret Salihov bilen Tokay muzeyinde очрашып сөйләштек. Анда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дәгъва кылучылар, шул исәптән отставкадагы милиция полковниги, Россия гуманитар фәннәр академиясенең шәрәфле әгъзасы, Бөек Ватан сугышы ветераны Харис Хәзрәт Салихов халыкка үз сүзен җиткерде. Республиканың иң зур бүләге Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясендә балаучылар арасында быел Рафис Корбан исемендә күрергә мөмкин. Рафис Корбан зур әдәбиятка балалар дөньясы аша килде. Иң элек ул 1987 елда чыккан тәүге китабы белән нәниләр күңеленә юлны таба алды. Шуннан соң ул үзенең укучылары өчен бер дә югалып тормады. Аннан соң чыккан җыентыклары шагыйрьнең бик актив иҗат итүен раслый тордылар. Рафис Корбан үзенең туган ягының үткән тарихы белән дә бик кызыксынып яши. Күп кырлы шәхес. Ләкин беренче чиратта ул балалар язучысы. Балалар өчен матур-матур, балаларның үз телләре белән язылган шигырьләр иҗат итүче шагыйрь. Аның менә балаларга багышланган шигырьләре шул кадәр самими, шул кадәр ихлас, шул кадәр табигый яңгырыйлар ки, мин хәтта аптырап уйлап куям. Мондый балалар күзе белән дөньяны күрү бу шәхескә, бу егеткә каян килде икән дип мин хәтта аптырап та куям. 1993 елда Шәйхи Маннур бүләгенә лаек булса, соңрак инде ул балалар иҗаты өлкәсендәге казанышлар өчен бирелә торган махсус Абдулла Алиш исемендәге премиягә лаек булды. Чөнки шул чорда ул тагын бер өлкәдә, Курчак театр сәхнәсе өчен бик күп язды. Мин Рафис Корбанны шәхес буларак тулысынча өлгергән әдип дип саныйм. Ул күп кырлы, күп жанрларда эшләүче язучы әдип. Һәм ул шушы үзенең иҗаты белән халыкка танылып өлгерде. Әгәр дә без 2 яшьлек нәниләр, бәләкәчләр әдәбиятын, кече һәм урта яшьтәге мәктәп балалары әдәбиятын, үсмерләр әдәбиятын бергә кушып аермыйча сөйләсәк, әлбәттә, бу безнең профессиональ сөйләшү булмас иде. Балалар өчен бик күп язучылар яза. Әмма шушы өлкәләрдә уңыш казанучылар бик сирәк. Безнең 150 еллык татар балалар әдәбияты тарихы бар. Шушы чорны алып карасак, балалар әдәбиятында зур уңыш казанучы әдипләребез бармак белән санарлык кына. Шул ук Тукай искә төшә, Барир Әхмәт, Абдулла Алишны беләбез. Әминә Бекчәнтәева, Зәкия Туфайлова. Бу яңарак чорга килсәк инде, Шәкәт Галиев, Роберт Миннуллин. Менә шундый исемнәр. Нәниләр өчен язуы тагын да авыррак өлкә. Монда Белинский әйткәндәй, балалар язучысы булып турырга кирәк. Чөнки әдәби талант кына һәм шушы яшьтәге балаларның психологиясын белүгенә монда җитми. Шушы балалар язучысы булып турырга кирәк һәм шул стихиядә кайнарга кирәк. Миңа 1980 елда татар балалар поэзиясе антологиясын төзеп чыгарга туры килгән иде. Шушында без 108 шагыйрьнең әсәрләрен керттек. Кайбер язучыларның 30лап, 40лап чыккан китаплары арасыннан бер шигырьдә таба алмыйча аптырап утырганым әлдә исемдә. Безнең татар шигъриятендә бу яшьтәгеләргә атап язылган Тукайның 20лап, 30лап классик шигыре бар. Хәтта Муса Җәлил, Халит Такташ, Хәсән Туфан кебек олы шагыйрьләребезнең дә иҗатында әлеге яшьтәгеләргә уңышлы классик шигырьләр берән төпләп кенә санарлык. Рафис Корбан әнә шушы четерекле өлкәне дәвам итеп килә. Һәм әйтергә кирәк, аның 2 дистәләгән шигырен мен шушы антология кертерлек уңышлы шигырьләр дип санар идем. Иҗатын бик яхшы белгәнгә һәм бүген инде аның турында сүз әйтелгәнгә күрә, күбрәк аның иҗтимагый тормыштагы урыны турында әйтәсем килә. Без Рафис белән
ничектер янәшә атладык һәр вакыт. Ул миннән яшьрәк булса да без бер чорда укыдык. Аннан соң Татарстан яшьләр гәзитендә бергә эшләдек. Ул мин эшләгән китап нәшриятында эшләде, радиода эшләде, Курчак театрында эшләде, һәм әле мин белмәгән тагын кайлардадыр эшләгәндер. Һәм кайда гына эшләсә дә, ул үзенә дә башкаларга таләпчән булды, гаделлек яклы булды һәм гаделлек өчен көрәште. Балалар язучысының бәхете ул балалар белән бергә буыннар аша киләчәккә таба бару. Балаларның буыннары алсынган сайын аны яңадан ачалар, яңадан укыйлар һәм ул шуның белән кабатланмый. Дәреслекләр аша балаларга барып җитә. Менә без чыгара торган яңа буын дәреслекләр Фәридә Хәсәнова, Әлфия Мутыгулдина җитәкчелегендәге төркемнәр эшләгән дәреслекләрдә дә Рафис Корбан шигырьләренең затлы яклары белән ачыла. Билгеле мәртәбәле бүләкләр һәм исемнәр кешенең иҗаты өчен бирелсә, шәхескә бәя биргәндә һич шиксез аның җәмгыяви тормыштагы эшчәнлегендә күздә тоталар. 2012 елда Рафис Корбан Татарстан Язучылар берлеге белән җитәкчелек итә башлады. Хәл итәсе мәсьәләләр әле күп булса да, инде шишелә башлаганнарның да барлыгын әйтү кирәк булыр. Мин әлбәттә күбрәк эшләргә өметләгән идем. Ләкин теге урысча әйткәндә по силу обстоятельств эшләп булмый торганраклар бар. Яшь язучыларга фатир алу мәсьәләсе. Җәмәгать оешмалары шундый канун бар икән, җәмәгать оешмаларына фатир бирү дигән бер ипотека белән юк икән. Безнең пенсионерлар ай сайын 1000 тәңкә өстәмә ала башладылар пособие дигән пенсияләренә. Халык язучылары ай сайын 10,000 тәңкә шулай ук пособие, стипендия дип аталайды, ала башладылар ай сайын. Язучыларның Тукай клубы тулы куәтенә эшли башлау, яшь иҗатчылар өчен төрле конкурслар ачылу, бу идарә эшчәнлегенең бик аз өлеше генә. Мәгариф министрлыгы белән эшли башладык. 3 ел инде менә Илһам конкурсы үткәрәбез. Ул конкурс теге иҗат итә торган балаларны ачыклау һәм аларга киләчәктә тормышларында ярдәм итү, укырга урнаштыру, укырга кертү. Монда Федераль университетның филология институты белән берлектә ул үткәрелә. Менә былтыр 700 бала катнашкан иде, быел 600, быел әзрәк теге иләк аша үткәребрәк. Әлбәттә, барыбыз өчен дә иң куанычлысы төрки дөнья белән элемтәләренең ныгый баруы. Киләсе елга менә Тукайны тәрҗемә итү турында сөйләштек. Тукайның төрек теленә 50нче елларда тәрҗемә ителгән булган, ләкин ул төрек теленә бик камил теге төрекләр кабул итәрлек дәрәҗәдә тәрҗемә ителмәгән һәм без аның 130 еллыгы уңаеннан дип инде 130 шигырен алып сайлап алып төрек теленә тәрҗемә итеп һәм аны Төркиядә бастырып чыгару турында сөйләштек. Лауреатларның исеме 26 апрельдә Тукайның туган көндә игълан ителәчәк. Аңа инде санаулы көннәр генә калды. Ә шигырь бәйрәменә килсәк, ул быел бик истәлекле булыр диләр. 15 республикадан кунаклар килү көтелә һәм төрки телдә иҗат итүче яшь каләм ияләренең семинары да үтәчәк. Теләк белдерүчеләр күп, Казанны күрәселәре килә. Казан соңгы елларда бик матурланды, бик затлыланды. Тик кызганыч бу күбрәк аның исемендәге премия тирәсендә куба торган гызыгыга кайтып кала кебек. Югыйсә рухыбызның өлгесе булган Тукайыбыз истәлеге өчен ел әйләнәсе барырга тиешле эшләрдә җитәрлек. Ә моның өчен язучылар активлыгы гына аз. Бөтен җәмәгатьчелекнең дә җаваплырак булуы кирәк. Минем шәхсән үземә кагылышлысы үзенең эш урынына файдаланып тәкъдим итте дигән сүз бар инде, ләкин мин теге Язучылар берлеге рәисе буларак тәкъдим ителмәдем. Үземнең китабым өчен тәкъдим ителдем, язган шигырьләрем өчен. Бездә балалар өчен язучылар күп түгел, балалар өчен бүләк алган язучылар да күп түгел. Аның берсе Шәүкәт Галиев булды. Инде аның ул бүләк алганына 30 еллап бардыр инде. Аннан соң Роберт Миндуллин булды. Аңа да шактый еллар үтте. Мин шунысына ишем пуша. Һәм Тукай бәйрәмендә бары тик менә шул язучылар актив катнашалар Тукайны искә алу кичәләрендә, Тукайны искә алу чараларында. Башка өлкәдә бирелгән анда рәссамнар да юк, композиторлар да юк, төзүчеләргә дә бирделәр инде, әнә аларны күргән дә юк. Ел сайын 15 апрельдә Тукайның үлгән көнендә зиратка барабыз, аны каберен яд итәбез. Аның турында уйлаган бер Тукай премиясе лауреаты да юк. Бары тик язучылар шөгыльләнәләр. Менә мин шуга бик каты җаным күңелем әрни. Тукай Кырлайга
урман утыртабыз, агач утыртабыз, аллеялары бар Тукай премиясы лауреатларының. Бары тик язучыларныкы гына. Башка өлкәдән Тукай премиясы алган кешенең ул турыда уйлап та караган юк.